Bu катлаулы, мәшәкатьле заманда вак-төяк эшләребезне читкә куеп, өлкән яшьтәге туганнарыбыз, авылдашларыбыз, күршеләребез белән сөйләшеп утырга вакыт таба алсак иде. Узак еллар яныбызда гына яшәгән, безгә якын булган кешеләрнең бай тормыш тәҗрибәсен өйрәнеп, ак кәгазь битләренә язып калдырырга, яки аларның сөйләгәннәрен видеога төшереп куярга хәлебездән килмиме? Яшь һәм урта буын вәкилләре хәзер интернет челтәрен киң куллана. Бөек ватан сугышы ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш елы балалар сөйләгән истәлекләрне бик кадерләп, төрле ышанычлы урыннарда сакларга була. Без бәхетле буын вәкилләре, чөнки аларның файдалы киңәшләрен, үгет нәсихәтләрен тыңлап, күңелгә сеңдереп үстек. Һәм шул рухи байлык белән тормыш юлларыннан атлыйбыз. Әнә шуны онытмасак иде. Югалмасын, юкка чыкмасын кадерле истәлекләр. Менә шуны истә тутып, бүген мин Куйыргазы районы Шабагыш авылында яшәүче хезмәт ветераны Наҗия Шәйхелислам кызы Мәһәдиева белән әңгәмә корам. Ул миңа үзенең бөек ватан сугышы елларына туры килгән бала чагы, тормыш юлы турында сөйли. Әтисе Шәйхелислам Закир улы Бәширов Стәрлетамак районының Аллагъват авылында крестьян гаиләсендә туа. Октябрь революциясеннән соң башланып киткән гражданнар сугышында катнаша, Кызыл гвардиячеләрнең отряд командиры була. 1928 елда Аллагъват авылыннан 5 гаилә Куйыргазы җирләренә килеп, өр-яңа тормыш корып җибәрә. Менә шул вакыттан алып Шабагыш авылы тарихы башлана. Күченеп килүче арасында иң белемлесе Шәйхелислам Бәширов була. Шуңа күрә аңарга бик җаваплы эшне ышанып тапшыралар. Укытучы итеп билгелиләр. Бәләкәй генә йортта балалар укыту ул вакытта бик җиңел булмагандыр. Уку әсбаплар җитешми, методик кулланмалар, мәктәп җиһазлары юк. Шабагыш укучыларның иң беренче укытучысы кем булгандыр? Төгәл әйтә алмыйбыз. Шәйхелислам Закир улына да бу изге эшне башлап бирергә туры килә. 1934 елда яңа мәктәп йорты салына. Анда Благовар районыннан килгән укытучы Хөрмәт Шатов балаларга белем бирә. Партия кушуы буенча Шәйхелислам Закир улы гаиләсе белән яшәп, Мураттал һәм Зәк Ишмәт авыллары мәктәпләрендә эшли. Гражданнар сугышы елларында отряд командиры булуын искә алып, аны военкоматка чакырталар. Җәйге каникул вакытларында ул Кызыл армияга алынучы яшь солдатларны хәрби тормышка әзерли. Алар белән төрле күнекмәләр үткәрә. Бөек ватан сугышы башланганчы Мәһәдиевләр гаиләсе бик матур тормышта яшәп кала. Шәйхелислам Бәширов 1941 елның 27 августында фронтка китә. 1942 елның җәй айларында аның һәлак булу турында кара кәгазь килә. Ул берничә иптәше белән разведкадан әйләнеп кайта алмый. Аның сугышчан юлы нинди шартларда һәлак булу турында мәгълүмат әлегә табылмаган. Наҗия Шәйхелислам кызының истәлекләрен тыңлыйм. Аның хәтере яхшы әле. Туган илебез халкы язмышы хәл ителгән елларда, зур сынаулар вакытында ниләр кичергәннәрен, күргәннәрен ашыкмый гына, аермачык итеп сөйли. Наҗия иянең истәлекләре, уй фикерләре безнең өчен зур дәрес, олы сабак. Нәрсә башлап китәсем икән. Шулай сугыш вакытында бик авыр вакытлар булды инде. Үзебезнең авылның халкы без бер туган булып яшәдек.
Яшьләр барыбыз да безнең тик утырган бер бала чага да булмады. 11-12 яшьлек, 10 яшьлек балалар барысы да эшкә йөриде балаларның. Һәр кайсысы. Өйдә яткан бала чага булмады бер вакытта да. Яшьләр акыллы булды. Бер туган шикелле яшәдек. Ниде? Авылда. Авылыбыз күңелле була торганы. 39 гына йорт була торганы авылыбызда. Һәркем bir tuğan şekilde yaşay turgany, iş kişilik bulmadı, demek ki tortkan bala şağa malay şolay bulmadı. Şunday motor ittirip işe girdik, yaşkenekige işledik, tırıştık. İşlemesen, başka öylesin, elek şunday vakitlar buldu içinde, işe çıksan, payogun bireler ez olsa da, şunun bilen balalarını yürüte turgany, eni bilen ikev, ağır buldu indi, bik ağır buldu indi. Songa taban. Ondan soň ölen vakitlary yetdiyse, yaz çıktıysa, iň tevde kişetken çıga turgany, şol kişetkeni mana uzunlukda da bolsa da jyýyp alyp oşadyk betinde. Şundan soň baltyrgan ölgürdi, ot kutgalagy ölgürdi. Şundan orman başaga ölgürdi betinde. Şol orman başaklaryny jyýarga erten ertek çygyp kete turganym. Eni seyir sawurga çyksa, men oje ormanga kirip kete turganym indi. Şunu alıp nini aşağılıkını belime uğratmanda şunu mıralay ettirip jeyip alıp kayta turganıyım şu bir şakına, orman bir şakın. Onu bir şep kozanğa salıp kızdırıp şundan anın oşuna oşy turganıyık, pişire turganıyık. Baltırganın turap, neyin turap, onдар nedir bolmay turganıyı bitinde. Şundan soň şulay ettirip oşup tamak tuydurıp yaşadık. Şunun bilen şul yeşilni oşagan için, ölen oşagan için İsenlikte bergen birinde Hudaý. Uylap oturam da men aytam, Hudaýga rahmetler ýagşyn indi dip okuyym indi, özüm tileyim indi. Şol hatyn mujalar görüp, şol hatyn neler görüp östim. Etilik kişiler arasında özümni bir wagtda da jetim etmedim. Jetim bolmadım. Men bir närseke de muhtaç bolmadım. Yaştan koluşy işledim, beyledim, tiktim. Tünlerde de tege oturup, teres dibine oturup tege turganıyım, kiyimler. Şunun bilen men özümni özüm bäxetli etip sanaýym indi. Eli şu günde de men tege oturmaym. Tut tegesin tomanasyn işlem, beýlim, niýtem, başynda işlem. Kolumdan kelgen teklim işimni işlegen bolam. Yari balalarıma rahmet indi, zor rahmetler bolsun indi balalarıma. Nyk terbiyeliler, kilip yerdem etip duralar, işimni işliler. Men eteyimnin soğuşa gitken vakatın pek nyk hatirlim, haman isimde. Neşe getirip oturup çıkıp gitkenin, neşe getirip ide sorgulaşıp çıkıp gitkenin, her koşabızını kışaklap, yaratıp çıkıp gitti. İki enim bola turgany, alar ikisi de bir tigi sımak dip eteyim, her vakit şul balalarını yaratıp çıkıp kete turgany. Hatinin isibinde, şul isimde eteyimnin etken söze soğuşka çıkıp gitkende. Toşbaş ullarım motor ittirip üsigiz yeme dip çıkıp gitkeni isimde. Nege şul balalara Raul bilen pirgirikna, belekeyleri evitindalar. Şulay ittirip etiyim çıkıp gitti, solaşıp, kopka tübüne çıkıp, dizileşip, yılaşıp, uzatıp kaldık. Eni bilen, abiyim, Reşit abiyim, oturup, onlar bilen birge gitti soğuşka. Şundan soň etiyimnin her vakit isteyindi. Hata kildi, tevde bızavlıkta soldatlar netip yattı. Ondan soň nede, şubar külde boldu, armur yağındadır indi ol, şunda boldu. Şundan nedir bulduğunu sen hatırımda yok, iş nedir. Şundan hatta kilde bitinde nege soğuşka gittibiz, soğuşka äzirlendik deyip. Şundan men isen bolsam, ipteşim Allahu atma kıyın ol ipteşi Eyüp isimli. Eyüp menin haberini yazır, men yok bolsam, ol yok bolsa men onun gailesine haber itermin deyip hatta kildi. Şundan soň soğuşka gittibiz dep aytdy. Şundan soň bizning etinin haty haberi bolmady, ol soğuşka gitgeçden.
Şundan köpmedir şunu etkəştin, şu Ulyan kıyağızı kildiğinde etiyimnin. Etiyimnin işlegen işleri raykomda işledi, raykom sekretari olup biz berekeyine yedik, tıra turgan edik. Eli şol raykomları olarının etili işlegen raykom mana o militsiyani olup işli, şunda edi raykom. Şunda işledi eti. Şunda nide işledi, bankamatta işledi bitinde. Okutta da turganı ya, ondan sonra jaygi günlerini, vakatlı günlerini olar yol itip yatmadılar, kolxozga işke çıga turganları. Otka oturup kaşılkı bilen, lavagariki bilen igin şoba turganları. Eniler ortlarından kültebeyli turganları. Şulay ettirip eti soğuş gitti. Ondan sonra yaşı başladık bitinde, türlü niler olup gitti bitinde, ezgine kişimiz kişke yete başladı, işledik. Barımızda avul halkı bek birden buldu, bek eybet buldu, tatlı buldular avullar. Barımızda mında kelgen, şitten kelip oturgan bir kişi de yok. Barda Allah'a atına kılargına idi. Bir tuğan kibek yaşadı şimdi. İşte ola turganı yok. Şuna igin sokkan vakitta Rige'ge bara turganı yok. Belki bağlarını korarga bargan bolganmandır indi mağayın. Şul vakitta igin suga turganları eniler mında Sirazettinov ne degen, Zulayha degen eleginde opa diye turganı eginde, hazır olar yok indi, eni de yok, olar da yok öldüler. Olar iki her vakit irler bilen, şu babaylar bilen igin suga turganları edi, Şibagaş degen. İşittesin de vereli, Şibagaş degen bola turganı, başı şuşunu hatta sağı, şulaytır suğup, şul iginde suga turganları, igen sugaga biten eyber yok ya. İginde jilgereler kürek bilen jilge şulaytır ışırıp, iginin tuzanın jilgerip, şunu kopşukka tuturup, Yarmalayevkoga taşı turganları iginne. Şulaytırıp ol zamanlar ötüp gitti, bizden jettik bitinde, ondan sonra bir ne aldılar, malatilk aldılar, igin suga turgan. Ol bulay özü yürümü ötüp yürüte turganları, ol bek zor bola turganı. Şunda işli başladık bitinde. Jaykını külte beylep, nini itip, küskünü igin sugabız şu ortarı gidiyen nege kitire turganları, tukku üyeleri, neler. Koşularımız, kızlar, uğuz jigip, malaylar bilen külte taşı turganları, koşularımız malatba tibinde turganı. Özümün hatırımda Zakir babay diyen kişi bola turganı. Doğru boyga bir zorda bolmay turganı, indi tebenekkene bola turganı. Şol Zakir babay bilen her vakit şu baraban tibinde turduk. Boyabız jetmey, minde yaşayım, yaş vakitler belekeyreyim. Oyağasına külteni iyeyip de şulaytıp şunun üstüne basıp tokta, şol tokta üstünde min külte kesip turam urak bilen. Neye bir Zakir babaga, Zakir babay tegi malatbanın neyine berip tura külteni. Şol vakitler bir vakitte da isimden çıkmay şol işleyen işlerim. Bir vakitte jengil işte işlemedim. Koyda ağır iş var, şunda tınadım, şunda vardım. Korşup durmadım bir vakitte. Kişim bari Allah'a şükür. Kişli buldum özüm belki gene bolsam da. Zakir babay yol iterge tutunsa özüm baraban astına otura turganım, barabanга bere turganım. Onu külte bilen tıkmıysın, külte bilen tıksan ol güp etip yesüne tağılıp tura. Şunun için taratıp berip turasın kültege. Bunun boş ütkeriye tügel. Gerişi bilen işli bitinde. Şunda işledik. Zakir babay bile her vakit iki baraban tibinde bulduk. Постоянно. Bir kişi bolmay turganı yanda. Olalar, hatunlar, yeşler bola turganı, ola birse de anda bulma. Olar salam alıp turaları, ortından düşken iginne şitke küçürüp turganları. Kolgan kızlar, özümün tindəş kızlar, olar külte taşı turganları. Külteni taşıp yetkirip turganları bizle maratlığa belge. Mana şunday vakitlarını ütkerip jiberdik, Allah'a şükür. Başında gördük. Ondan sonra kızga taban bitinde işlerini etkeş. Bir kızayata turganı, otmasına bir güne koyta turganı, yuğunurga da koytarmay turganları künütten işleydik. Kündüzde işleydik, tüngesminada, tünne de bir kıylendireyik, su kurut bilen. Fanar yanıp tura, şu rigimiz zor bola turganı.
Шунда иген тутырайык, шунда йота торганыйык, шунда эшебезне шунда бетерәйек инде. Кемне бер аш пешерә торганнары инде. Әбит пешерәләре. Кемнең катыгы бар, ни бар, эше катык булса да шуны алып барай, ул күпере ватып утыра торганы, шуны эшеп, шуны ашап, шулай итеп яшәдек. Ondan соң бит инде комбайн чыкты, иген ура башладылар инде, эш җиңеләеп киткән сымак булды бит инде. Тәүләрәк яшь вакытта булса, бер шиптиккә дә булып йөрдем, бер шиптик. Ул тракторны инде иде тегәрмәш, тимер тегәрмәшле, тешле тегәрмәш булай бит. Шул тегәрмәш белән тракторда эшләдек. Моны шушы минең Сиразетдинов Маһира дигән була торганы. Шул ничектер сугыш вакытында укып, тракторга укып чыкты, Ярмолаевкада укыды. Шул эшләде шул вакытта. Аның белән икәүсерә торган иде. Мин анарда пресипчик булып йөри торган, шул Маһира апада. Миннән 2 яшькә генә олы була торган иде. Ул вакыт үлде инде күптән. Шул вакытларда эшләгән эшләребез бик булды. Аннан соң рәхәткә чыктык инде, Аллага шөкер. Төрле җиңеллек эшләр, җиңел дисәк тә, пешән чаба торганы юк. Пешән чапканда Брошинья дигән җиребез була торганы, шунда 10 көн буе бер дә кайтмыйча авылга шунда пешән чабып булып ята торганы, аны чабайык, кипкәч кәбәнгә сала торганы. Шулай иттереп, шул яланда 10 көн атналар буе юынмый нитмей шунда эшләп ята торган идек. Шундай вакытлар үтеп китте, аннан соң җиңеләеп китте бит инде, комбайннар булып китте. Комбайннарда эшләп башладык, конташик булып йөрибез бит инде. Нигә үгез бер эшкә җигеп, үгез комбайнның эргәсеннән бара, комбайн эшләп китеп бара, шул киткән вакытта да капчыкларны тутырып, шул капчыкларны китеп барган җиргә ыргатып сола бара торган нигә шул бер эшкәгә шулай иттереп шундай вакытлар булды инде. Ну шулай булса да күңелле була торганы инде. Авыр булса да үтә торганы. Шундай эшләрдә эшләдек. Комбайнның көче җитми торганы элек тавырына менгән вакытта теге башта үгез көтеп тора торганы, комбайн боксавай китә башласа, 2 үгезне тагып, үгез сирәп алып менә торганы искә табан, тауга табан. Менә шундай вакытларда эшләдек. Хәзерге яшьләргә сөйләсәң дә, алар аны белми дә, алар аны дөрестә түгел дип әкият кенә диләр аналар. Без ана шул эшләрне эшләдек бит инде. Шулай иттереп, оннан соң шул аш пешергәннән соң бит инде нигә 50нче елны тормышка чыктым бит инде. Тормышка чыккан иптәшем бик әйбәт, акыллы булды. Эшмәде, нитмәде, матур итеп дөнья көттек, тырыштык. Нигә сугыш туктагачтан иптәшем сразу гына кайтмаган, Донбасска эшкә кушкан булганнар, Донбасста ни булып шахтер булып эшләп, бер ел анда шахтер булып эшләп, шуннан авылларына кайтып, аннан Күмертау ачылган елны, шул 48нче елларны Күмертауга эшкә килгән инде. Шулай итеп танышып, дөнья көтеп, балалар үстереп, балалар белән бергә тырыштык, монда кайттык, монда тырышты. Ondan соң ничәнче елларны булды икән, 49нчы елны, исемдән хәтеремнәшкә 49нчы елны нигә Карагандага киттек. Әле акча күп кирәккәндер инде. Әдәм баласының байысы килә бит инде, күтәреләсек байысы дип хәлләнәсе килгәндер инде. Анда барып Карагандада 3 ел шахтада эшләде. Премиялар бирделәр, барып 15 көн эшләгәч тә уже премия бирделәр, үзенә бик мактадылар. Әле дә ниләр грамотныйлары, почет грамотныйлары күп, медалы да бар. Лилин бабайның 100 еллыгына бирделәр, монда Күмертауда бирделәр анасын бабайның медалларының. Шулай иттереп яшәдек, Аллага шөкер, түгел бабайның гына гомере кыскарак булып китте. 70 тулмады, 69 яшьтә генә үлеп китте бит инде. Эштән куркмады бер вакытта да. Шулай итеп бuna балаларны үстереп, шушы көнгә хәтле яшәп килеп, мал-туарын асрап килдем. Аннан соң малларны бетерергә туры килде.
Малларны бетердим бит инде. Балалар һәр кайсысын өйләнештеләр. Мотор иттереп тора башладылар. Мин үзем яши башладым монда. Һаман эшләдем, тигесен монысын эшләдем. Әле һаман тиге утырмыйм әле. Аллага шөкер, кул эше эшләп утырам. Худайга шөкер. Инде хәзер картайдым, инде совсем көчем җитми башлады. Йөргәндә тояк белән генә йөрим, рәт китте. Картайгасын рәт китә икән ул. Рәхмәт ясыйм инде Худайга, шушы яшькә хәтле яшәтте үземне. Интегеп яшәмәдем. Пенсиямны алам, пенсиям җитеп тора. Рәхмәт хөкүмәткә. Үземне хөрмәтләп, зурлап торалар, шакырып торалар, күрсәләр, кочаклап яраталар. Апам дип яшьләргә алай усаллыгым булмады, бергә эшләгәндә дә, аш пешергән вакытымда яшьләр үсмерләрне перспектив итеп җибәрәләр. Аларны яклаша торган идем, жәлли торган идем. Теге балаларны кеше күбрәк булса, күбрәк әбит вакытында үзем ашамый кала торган идем. Алган әйбер продуктым нечә кеше бар, шунага гына аласың бит инде. Җитмәсә, үземнең порсымны ашата торган идем. Үзем шәй белән генә торып кала торган идем. Бер вакытта да нигә үзем ашыйм әле, нитим әле дип тормадым, эшләгән вакытымда да. Шуның белән мине хөрмәт итеп торалар барчасы да. Хәзер бахырлар үлеп беттеләр инде. Барсы да бетте. Бер Миннәхмәт генә торып калды. Ул Миннәхмәт күрсә инде, кочаклап ала инде. Апам дип. Менә шундый вакытлар үтеп китте, Аллага шөкер. Школларга чакырып торалар. Үземнең тоже сугыш вакытында эшләгәнемә довольно труд бирделәр. Медалы юк инде, но книжкасы бар. Аннан медаль биреп торалар. Нидән чыккасын, тоже медаль бирделәр бит инде, пенсиягә чыкканым. Ул медалым да бар. Биреп торалар инде, Аллага шөкер. Эшләгән кешене ташламыйлар, беләләр барса да. Аңлап торалар. Рәхмәт яусын барсына да. Авылда бик үскән ниләрем, бергә үскән күрешүләрем, ниләрем үлеп беттеләр инде. Хәзер бер авылда бер мин калганмындыр инде. 48-нче елны дигә 28-нче елны туган ниләрдән Фәүзия барый, ул да үлеп китте. Калганнар күптән үлделәр инде. Менә авылда бер мин авыл белән бер елгабыз. Икәү яшәп киләбез. Мин иереп, авылымны ташламыйча һаман үсеп киләм әле. Худайның биргәненә шөкер, күпме яшәгәнне берәү дә белмәй. Бүген исән, иртәгә юкмын, гомерне белеп булмый бит инде. Шулай, менә шундый ниләрне күреп, үткәреп җибәрдек инде, Аллага шөкер. Балаларым тәртипле булдылар. Эшеп, төшеп, теләсә ничек итеп йөрмәделәр. Минем өемдә эшкишелек булмады ул. Мин аны үзем кабып та карамадым. Әнием дә шундый булды, әтием дә шундый булды. Минем әтием дә эшкише булмады. Ул да эшми торган әтием. Әле һаман исемдә әтием сөйләп алам. Ну, мәҗлесне җыя торганнары инде. Ул мәҗлестә бал куя торганнары инде, бал белән үткәрә торганнары. Аршапе кисеп куялар иде. Аршапе белән мәҗлес үткәрә торганнары иде. Октябрь бәйрәмендә, нидә, шуның кебек бәйрәмнәрне генә инде үткәрә торганнары иде. Авылда бик күңелле булды, бик матур булды. Бурам ямь-яшел була торган. Бурамдагы су, сез аны белмисегез, ул нинди су икәнен. Шишмә бик шәп аккан шишмә иде шул. Шишмә суы безнең. Авылда зур булып буа була торган иде. Шул буалар. Шул су ага торган иде. Ярмалай суына барып куя торган иде шул су. Хәзер шул сулар совсем бетеп бара. Шишмәбез кырыды хәзер. Заманы шулай микән инде, белмәм, Ходай шулай кушкандырмы инде. Шишмәбез бетеп бара инде. Ярый әле әзрәк бара әле шишмә бер җирдән агып ята. Менә шундый ниләрне күреп, шундыйларны үстек. Авылы Шабагыш авылы, ул Шабагыш түгел, шәп агыш. Бик нык шәп аккан су иде ул бу. Аның ашадан аша чыгып йөри алмый торган. Минем хисемдә әле бәләкәй чагымда ук.
анда басмағына салып шығып ери тұрғаннары әлі керек. Анан боğa болдылар, ondan соң көпір салып, шулай итеп ери башладылар. Соғышқа хәтле бик матур, бик ни болды ол. Ну, шундан соң бите башлады инде сол хәзер боğаларыбыз құрый башлады. Боğаларыбызны қорарға керек, матур иттереп Ходай Тәгаләнең берген суын үзебез тәрбияләргә керек. Матур итеп яшәргә керек. Инде Ходаем, Раббым, Аллам ел илләргә матур итеп тынычлык берсен, куаныч шатлыклар берсен, матур итеп дөнья көтәбез, бала чагаларга эш булсын. Шунысы кыенрак. Авылда балаларга эш юк. Элек ферма зур була торган иде. Балалар бер әдәм читкә чыгып йөрми торган иде, эшли торган иде. Вакыт ни булмаса да эшли торган иде. Хәзер вакытны эш көненнән вакытны күп. Бала чагалы эшсез, теләсә кайда эшкә чыгып китәләр. Анда да акчасын түләмиләр. Моны элекке вакытны уйлап карасаң, искитерлек. Элек шул хәтле ярый эс киемене алсак инде анысын киемебез простой товардан киеп йөрсәк тә киемне булмадык. Тәмне ашадык, әпәйләребезне үзебез салып ашадык. Ниләребезне үзебез үстереп ашадык. Алар биш бетеп бара хәзер. Моны әдәм баласы ялкауга да чыгып барадыр инде. Хәерле булсын инде. Анысын Ходай үзе белә. Ходай ничек кушкан, шулай яши бирәбез инде. Я Раббым, Аллам, үзең картайдык инде, Аллага шөкер картайтты. Үземнең тиңнәр беттеләр инде хәзер авылда. Авылда бер мин, иң олысы авылым белән, Чабагаш авылы белән бер тиң бергә яшәп киләмен. Калган Ходай үзе белә, калган ил көнгә куаныч шатлык берсен, хәерле булсын, матур яшәргә булсын, балаларга эш булсын, эш берсен Ходай. Эшләп, гаиләләре белән матур итеп, дөнья көтеп, дөнья корып яшәргә насип итсен. Бәхетле, тәүфиклы булырга Ходай насип итсен. Һәммәбезгә, һәр кайсыбызга Ходайның рәхмәте яусын. Илләребез тыныч булсын, хуҗаларыбызга мехрибанлык биреп, матур итеп, тыныч ясап, сугыш булмасын. Без сугышны күреп иткәрдек, балалар күрмәсеннәр ул нене, ачлыкны. Шулай итеп башында күрдек, баштан барсы да үтте, сөйләп битерлек түгел. Калган гомерләрнең хәерлесен бирсен Ходай. Үзең рәхмәтеннән ташлама, әдәм балаларының рәхмәтеннән ташлама һәр кайсын. Диннәребезне көчәйтсен Ходай бабай. Динне булык, балалар динне булсыннар, укысыннар, Алла бабайны танысыннар балалар. Һәр кайсы Ходай бабайны танысак, барыбыз да бәхетле булырбыз. Барыбыз да исән булырбыз. Алла бабай бирә барсында. Биш Ходай бабай биреп тора. Моны шулай итеп яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Үземнең дә быелларда рәт китеп бара. Шушы яшькә җиткәне өчен Ходаема меңнәрчә рәхмәтләр теләймен. Исәнлекне, саулыкны берсен гомер бар тиклем. Ходай нәрсә кушкан, шуны күрәсең. Ходайның нәрсә кушканына риза булып яшәргә кирәк. Авырлыгына да түзәсең, җиңеллегенә шатланасың. Ходай ни кушкан, шуны күрәсең. Аллага шөкер. Илкенгә тынычлык бирсен. Шул. Урында эштә утырган хуҗаларыбызга Ходай мехрибан берсен, ярдәм берсен, куанып шатланып яшәргә насип итсен Ходай. Булды, бардында. Рәхмәт бит.